السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Аллаһ Раббыбыз бар һәм бер һәм сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа алейхиссалату вассалам ул Аллаһның колы һәм илчесе. Чиксез мактаулар Аллаһ Раббыбызга булсын. Ул тагын бер атна яшәргә безгә мөмкинчелек бирде. Безне үзенең йортында җыйды, мөмкинчелек бирде шушы хөтбәләрне тыңларга. Мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук мактаулар, салаватларыбыз булсын аның Расуленә алейхиссалату вассалам, аның да тырышлыгы булды. Аның тырышлыгы, пәйгамбәрлек вазифасын үтәү сәбәпле безнең халкыбыз да, халыкларыбыз да хәзерге вакытта мәчетләргә җыелалар, шулай бит? Исламны үтиләр, әлхәмдүлилләһ. Һәм дә, мөхтәрәм җәмәгать, сөйлисе килә инде сезгә килә торган, зарыгып көткән кунагыбыз турында. Ул да Рамазан ае турында, мөбарәк ай, тырышу ае, тырышлык ае, тыелу ае, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз безгә аны аерып бирде. Нәрсә әйтте Аллаһ Раббыбыз? Әстәгыйзу биллаһ, я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алалләзина мин кабликум ләалләкум тәттәкун. Әй, иман иткәннәр, әйтте Аллаһ Раббыбыз, мин ди сезгә әмер бирдем, куштым ураза тотарга. Сезгә кадәрле килгән өммәтләргә дә шул эш кушылган иде, дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Бәлки сез Аллаһтан куркучылардан булырсыз, дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Күрәсезме, безнең өчен, безнең Раббыбыз Аллаһ безне бу дөньяга җибәргән, безне ярата торган, безне ризыкландыручы, ни'мәтләндерүче Аллаһ Раббыбыз безгә шушы уразаны бирде. Шулай бит? Безгә бирде мөмкинчелек бу караңгы дөньяда тырышып калырга, үзебезне Аллаһның коллары итеп күрсәтергә мөмкинчелек бирде. Менә ул килә, озакламый, инде бер ике атна гына калды аңа, шулай бит? Шуңа күрә ул җитә, аны көтеп торабыз, әлхәмдүлилләһ. Расулуллаһ алейһиссалату вассалам әйтте, әгәр дә бер адәм, бер инсан, бер кеше аны шатланып көтеп алса, диде. Һәм дә Рамазан ае чыгып узып киткәндә аны аның күңелендә теге моңсу хисләр килсә, эх, Рамазан ае да китә дисә, ул кешене Аллаһ, ул кешегә Аллаһ Раббыбыз җәннәтне ваҗиб кылачак диде. Ваҗиб, ягъни обязательный кылачак ул кешегә. Ә шундый кешеләрнең бу сыйфатын, үзенчәлеген күрсәтте Расулыбыз галәйһиссалату вассалам. Шуңа күрә без дә аны көтәбез, килсен. Ул менә кемдер минем сүзем бу сүзләрне аңламыйдыр бәлки, ләкин Аллаһ Раббыбыз аңларга насыйп итсен. Ул гүзәл ай. Бигрәк тә хәзерге вакытта шулай ул бит инде күчеп бара, үзегез беләсез. Хәзерге вакыт киләчәк Рамазан ае кайчан булачак? Апрель аенда, шулай бит. Рәхәт, әйтик инде, суык чак чакта суык булыр инде анда. Теге эссе август яки июль айлары түгел бит инде, шулай бит. Ул теге кайбер кешеләр әйтә иделәр, менә җәй көне безгә ураза тотарга авыр, бик эссе бит, анда урамда 30-35 градус. Ләкин хәзерге вакытта алай әйтергә ярамый һич тә, шулай бит теге менә. Андый эсселек юк. Тот кына, тот кына. Ләкин ураза тотыр өчен нәрсә эшләү кирәк? Аңа төшенү, аны аңлау кирәк. Шулай бит? Аллага шөкер, без сезнең белән төшендек, аңладык, альхамдулиллаһ. Шуңа күрә аны көтәбез. Менә ул килә, шуңа күрә әзерлек, әзерлек. Һәм Расулебез алейхиссалату вассалам әйтте, әгәр дә ди кешеләр Рамазан аеның бөтен фазыйләтләрен, бөтен хасиятләрен белсәләр иде, аның ел буена дәвам ителүен теләрләр иде дип әйтте. Менә шулай дип әйтте. Без бит инде сезнең белән күрмибез теге безнең менә уң як китабына тамган бонусларны, савапларны күрәбезме? Күрмибез, шулай бит? Ләкин әгәр дә без аны күрсә идек, ничек итеп анда счетчик нәрсә эшли? Әйләндерә, шулай бит? Фу, без сезнең белән чынлап та аны теләр идек, иншалла. Чөнки менә Уйлаган бармы, юкмы? Кайсы счетчик әйбәтрәк әйләндерә микән безнең, әйме? Уң яктагысы микән, сул яктагысы микән? Ә Рамазан ае нәрсәсе белән үзенчәлекле? Мөселман кешесенә Аллаһ бирә нәрсә? Мөмкинчелек тырышып калырга, җәннәткә, ахирәткә. Чөнки башка 11 айларда андый мөмкинчелек булмас. Бәлкем, бер мөмкинчелек Аллаһ Раббыбыз бирер, ләкин бөтен кешегә дә түгел ул нинди мөмкинчелек? Елда бер була торган вакыйга хаҗ. Шулай бит? Менә хаҗда ул, әйтик инде, ураза тотучының хәле бераз гына хаҗи хәленә дә ошаган. Чөнки хаҗи булгач, ихрам кигәч, бу юлга баскач, син нәрсә эшләмисең? Кешеләр белән орышышмыйсың, чөнки куркасың теге нәрсә хаҗны бозмаска, хаҗ гамәлен, шулай бит? Аны да бозу бик җиңел. Шуңа күрә тыелып йөрисең, орышышмаска, алдашмаска, нитмәскә. Анда кирәкмәгән эшне эшләмәскә. Шуңа күрә хаҗга бара алмаган кешеләр дә әз генә менә шушы э, тыелу атмосферасын, әз генә түгел инде, тулы мәгънәдә дип әйтик, кайда ураза аенда сизәләр, күрәләр, күрәләр, беләләр. Шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә э, теге Аңлашыла инде, нәпсе ул курка. Нәпсе өчен ураза бит ул бер интегү кебек күрсәтә нәпсе кешегә, шулай бит? Һәм ай буена син рәхәтләнеп ашамаячаксың да дип, рәхәтләнеп эчеп тә булмас дип нәпсе курка. Ләкин безнең эшебез нәрсә? Нәпсебезгә берне таяк белән бирү, шулай бит? Бута, бутама син мине дип. Мин Аллаһ өчен ураза тотам, шулай бит, Аллаһның ризалыгы өчен, Аллаһның әмерен үтим дип, менә шулай нәфесне нишләргә, тәрбияләргә кирәк, иншалла. Шуңа күрә шундый гамәл ул, җәмәгать. Шуңа күрә аны көтеп торырга кирәк. Ураза ул елда бер тапкыр гына була, шулай бит. Бу инде минем фикерләрем, әйтәм бит. Әгәр дә шушы, мәсәлән, елга бер була торган бер тырышлык ае булмаса, ничек кенә без ерып чыга алырбыз микән кыямәт көнне, шулай бит. Чөнки асылда мин шулай дип уйлыйм, безнең котылуыбызның бер сәбәбе шулай ук нәрсә булыр? Ураза аенда күп нәрсә эшләү, тырышу, ураза тотуыбыз, шулай бит? Күп итеп тырышуыбыз, иншалла. Чөнки анда әҗерләрнең нәрсә, ә Аллаһ әҗер бирү коэффициенты күпкә нәрсә эшли арта. Нәрсә турында әйтте Расулуллаһ алейһиссалату вәссәлам? Өммәтем, диде, гади айда кылган бер яхшы гамәл өчен бер савап ала. Гади вакытта, башка айларда бер, бер әҗерле гамәлгә бер савап, бермә-бер килә. Шулаймы? Әмма Рамазанда исә Аллаһ бер яхшы гамәл өчен 700 гә хәтле һәм аннан да күбрәк әҗер бирә. Рамазан аенда ул бергә бер түгел, ә бер яхшы гамәлгә 700 дә Аллаһ Раббыбыз юмарт, иншалла күбрәк бирер. Шуның хәтле әҗер. Кайда сез шуның хәтле тагы савап эшли аласыз? Әйтегез әле, кайда эшли аласыз? Менә бу Рамазан ае, әлхәмдүлилләһ. Фарыз гыйбадәтләренең берсе өчен башка айларда кылган 70 фарызның савабын бирә. Рамазан аенда кылынган бер фарыз нәрсә? Җит кылынган 70 савапка тиң. Менә нинди ай ул, җәмәгать. Аллаһның бәрәкәтле Юмарт Аллаһның бәрәкәтле ае. Нәфелләре өчен исә башка айларда кылган фарызның савабын бирә. Нәфелләр, нәфел нинди? Өстәмә, дополнительный гамәл. Шулай бит кеше теге. Әйтик инде, статусы буенча сөннәттән дә бераз гына түбәнрәк. Шулай бит? Ни буенча бара бит инде башы фарыз, Аллаһның хакы, аннан соң сөннәт, шулай ук аннан соң нәфиләләр. Шуңа күрә фарыз үтәгән кебек әҗер бирәчәк. Менә җәмәгать, ул Рамазан ае. Шуңа күрә әзерләник, тырышыйк. Әзерләник, Аллаһ Раббыбыз көтә. Чөнки ул нәрсә дип әйтә Аллаһ Раббыбыз? Рамазан ае Аллаһныкы. Аллаһның ае, шулай бит. Расулуллаһ алейһиссалам әйтте, Рамазан ае өммәтем дә ае диде. Өммәтем безгә махсус биргән, безгә уммати Мухаммадка альхамдулиллаһ. Шуңа күрә тырышлык кирәк, әзерләнү кирәк. Әзерләнү нинди мәгънәдә? Җәмәгать, хәзер үк бөтен кыла торган без ниндидер кирәкмәгән эшләрне калдырырга кирәк. Аларны калдырып керергә кирәк Рамазан аенда. Алай түгел теге. Рамазан аеның 30 29-30 көне буена син гөнаһ эшләмисең дә, Рамазан ае бетә дә теге чылбырдан ычкынган эт кебек теләсә нәрсә эшләп йөрисең. Алай түгел, җәмәгать. Алай түгел. Ягъни менә шушы 29-30 көнлек хәл нәрсә? Дәвам итәргә тиешле. Шулай бит, менә хаҗ да мәсәлән, хаҗны алсак, кеше бит хаҗга бара, әзерләнеп бара, шундый хушланып, шулай бит, әзерләнеп бара. Шуңа күрә анда ай буена хаҗ гамәлләре кыла һәм аның ул хаҗының кабул булуы нәрсәдән тора? Кешенең үзгәрүеннән, шулай бит. Әгәр дә кеше барып хаҗ кылды икән, ул үзгәрергә тиеш. Әгәр дә син үзгәргәнсең икән яхшы якка таба, шулаймы? Алайса, үзгәрмәсәң, нигә син таш атасың анда? Нигә син таш атасың анда барып ничәмә тапкыр? Чөнки таш ату бит ул җәмәгать нәрсәнең символы? Шайтан миңа дошман, син миңа дус түгел, кит моннан. Мин син синең вәсвәсәдән нәфрәт итәм дип шундый бер ни бойкот, протест дип әйтикме инде, әйе. Мин бу хаҗдан үзгәреп китәчәкмен дип. Үзгәреп кайтачакмын, ягъни. Шуңа күрә дә менә шундый ни, шундый символизм бар аңарда, аңлыйсызмы? Әгәр дә кем дә кем анда шайтанны күрергә тели икән, кая йөгереп йөри микән ул анда? Ул анда каядыр, сез аны күрмисез. Ягъни менә шул аны протест ясый, шулай бит. Шуңа күрә, әгәр дә үзгәреп кайтасың икән, әйе, ышан, Аллаһ синең хаҗыңны иншалла кабул итәр. Шуңа күрә дә ураза да нәкъ шулай ук. Уразага керәбез икән, җәмәгать чиста хәлдә кереп, чиста хәлдә чистарынып чыгырга һәм ул чисталыкны ел буена нәрсә сакларга кирәк. Хикмәт шунда. Чөнки Расулуллаһ алейһиссалам әйтте, файдасы булмас диде шул уразаның, кайсы теге шул кешенең дип әйтә, кем ураза аена кереп, гайбәт сөйләүне ташламады. Чөнки ураза бит ул Ураза бит ул карын гына уразасы түгел, тел дә уразасы, күз дә уразасы. Шулай бит. Куллар уразасы, аяклар уразасы. Ул тыелу, шуңа күрә дә начарлыктан, әшәкелектән тыелу. Менә мин элек, элек тә сөйләгәннәре бар. Рамазан ае килгәч, заводта мужиклар да домино уйнамыйлар ди, домино сукмыйлар ди. Беләсезме? Хәтта алар бәлкем уразаны тотмасалар да әлеге Аллаһ Раббыбыз андый ниндидер тырышлыкны да бәлки сөер күрер, ул мужиклар нәрсә аннан соң кая килерләр? Мәчеткә. Шулай бит. Аллаһ Раббыбыз күрә бит. Дә, кешедән. Менә шул, шуңа күрә Рамазан аен яратырга кирәк, хөрмәт итәргә кирәк. Аллага шөкер, күзәтүем буенча, гомумән теге намаз, биш вакыт намазны үтәмәгән милләттәшләребез дә, алар барыбер дә инде тулы ураза аен тотмасалар да, ничәдер көнен тотырга тырышалар. Менә шундый тенденция ел саен арта бара, Аллага шөкер, менә шунысы әйбәт. Әйе, ул кешеләр теге капланып йөрмиләр шәригать буенча, ни буенча, гади кешеләр, шулай бит, ни, намаз үтәмиләр, ләкин Аллага шөкер, алар нәрсәдер булса да эшләргә тырышалар. Һәм шундый кешеләр адым-адым саен, эшләгән саен Аллаһка таба нәрсә? Иншалла якынаялар һәм Аллаһ аларны бөтенесен дә һидаять биреп монда китерсен, үзенең диненә китерсен, иншалла. Шулай бит? Менә сез дә уйлыйсыз, нигә сез монда килдегез? Уйлаганыгыз бармы? Сездә нәрсәдер булган. Ниндидер яхшылык, изгелек, иншалла, сездә булган. Аңлыйсызмы? Сез бөтенләй туп-томана, начар бетеп яши торган кешеләр булмагансыз бит инде, шулай бит? Ә ниндидер яхшылык сездә булган, иншалла. Сәхабәләрдә дә шулай булган бит, Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтә бит. Җаһилият заманындагы яхшы кешеләр, алар исламга килеп тә нәрсә? Яхшы булдылар дип әйтә. Шунда ул яхшылык бар. Ләкин Аллаһ Раббыбызның эше, теләге, әллә нинди бетеп яшәгән кәферләрне дә Аллаһ Раббыбыз нәрсә? Иманга теләге белән китерергә мөмкин. Шулай бит. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ. Без без дә монда килдек икән, нәрсәдер бар бездә. Шушы нәрсәне, потенциалны без нәрсә арттырырга, ачырга тиешле җәмәгать. Яме, арттырырга тырышырга тиешле, иншаллаһ, Аллаһның ярдәме белән. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Раббыбыз Әл-Имран сүрәсендә? Әстәгыйзу биллаһ, "Ва сари'у иля мәгъфира". Ашыгыгыз Аллаһның кичерүенә дип әйтә. Мәгъфиратин мир раббикум ва җәннә. Һәм Аллаһның җәннәтенә ашыгыгыз дип әйтә. Җәннәтин ардуха ас-самавату вал арду уиддат лил муттакин. Җәннәткә ашыгучылардан булыгыз, әйтә Аллаһ Раббыбыз. Ул җәннәтнең киңлеге җир һәм күкләр кадәрдер. Ул җәннәтләр тәкъвалылар өчен әзерләнде. Җәннәтне дә Аллаһ Раббыбыз ураза Рамазан ае кергәч үк ачып куя. Ул аны һәр көнне бизи безнең өчен. Анда бәйрәм. Шуңа күрә ул урын безне көтеп тора. Без аңа ышанабыз, җәннәт бар, җәннәт матур, җәннәттә рәхәт. Шуңа күрә менә мөмкинчелек килә безгә Рамазан аенда ураза тотырга, гыйбадәтебезне күрсәтергә Аллаһка. Шулай бит? Менә мин синең Раббың, тугры колың дип, һәрберебез дә Аллаһка җәмәгать күрсәтик. Тугрылыгыбызны, буйсынуны, Аллаһ Раббыбызга итагать итүебезне күрсәтик. Менә ул мөмкинчелек, менә мөмкинчелек, менә ул тырышлык. Менә ул итагать, шулай бит? Күрсен Аллаһ Раббыбыз. Иншалла, ихлас күңелебезгә күрә Аллаһ безне, нәрсә, нинди генә гөнаһлар кылсак та, иншалла, җәннәтенә кертер. Шуңа күрә җәннәт безне көтә, иншалла. Нәрсә дип әйтә тагын Аллаһ Раббыбыз? Вәл кәзиминәл гайз вәл афина анин нас валлаһу юхиббул мухсинин. Ачуыгызны эчкә алыгыз, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Дошманнарыгызны гафу итегез. Рамазан ае нәрсә белән үзенчәлекле? Рамазан ул кичерү ае. Менә һәр Рамазан, җәмәгать, ае килгәч, үзегезгә гадәт итеп кертегез. Бөтен сезгә начарлык эшләгән кешеләрне кичерергә. Ә ул гадәт булырга тиеш. Һәр Рамазан ае җиткәч, кичерегез кеше кешеләрне. Чөнки сез кичерсәгез аларны, Аллаһ сезне дә кичерәчәк, иншаллаһ. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз әйтә Рамазан аен үзенчәлеге турында Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан. Рамазанда ди Коръән индерде. Шуңа күрә без дә һәрберебез дә Рамазан аен Коръән белән бизәргә тиешле җәмәгать. Коръән белән. Чөнки Рамазан ул Коръән ае, Коръән иңә башлаган ай, фазыйләтле ай. Шуңа күрә дә һәрберебез дә үзебезгә план төзик. Менә кайтыгыз да өегезгә план төзегез. Нәрсә сез Рамазан ае буена эшләячәксез, шулаймы? Мәсәлән, план нинди була? Әйтәм бит. Бөтенесен кичерергә планга керәме? Пункт номер один, әйме? Аннан соң Коръән уку. Кем нинди дәрәҗәдә, кем укый белә икән гарәпчә текстын, укысын. Кем бер җүз укый ала, җүз укысын, ният кылсын. Кем икене укый ала, икене. Кем өчне укый ала, өчне укысын. Кем Коръәнне гарәпчәдән укый алмый, тәрҗемәне булса да укырга кирәк, җәмәгать. Төшенергә, шулай бит? Чөнки Коръән уку ул савап өчен хәрефләрне ни генә гарәпчә генә уку түгел, ә иң мөһиме, мөһимрәге аны аңларга тырышу. Шулай бит? Менә монда салу аны. Шуңа күрә кем ничек булдыра ала, Коръән белән Рамазан аен бизәргә тиешле, җәмәгать. Чөнки ул Коръән ае. Шуңа күрә әйдәгез тырышыйк. Бер план куегыз үзегезгә. Әй, Рамазан ае буның буена фәлән хәтле менә норма аны укырга. Гадәттәгечә инде, кемнәр инде әйбәт укый, ике тапкыр Коръәнне хәтем кылырга, ике тапкыр укып чыгу норма санала, шулай бит? Чөнки риваятьтә килә, Җибрил алейһиссалам ике тапкыр килә, ягъни бер тапкыр килә иде һәм Расулыбыз алейһиссалату вассалам аңа. ике тапкыр Коръәнне нәрсә? Яттан укып чыга иде дип әйтә. Ул аны шулай эшли иде, тикшерә иде пәйгамбәребезне алейһиссәлам. Шуңа күрә шул йөздән инде ике тапкыр Рамазан аенда Коръәнне укып чыгу ул әйтик инде стандарт санала, золотой стандарт дәйме. Ләкин инде күбрәк тә укый аласыз икән, күбрәк тә була, иншаллаһ. Сез әйтерсез, ә ничек эш соң? Ә эш белән җәмәгать отпуска тырышырга алырга кирәк. Белмим, ул авыр мәсьәлә инде безнең илдә, әйме? Чөнки теге мөселман ни булмагач, бездә ул мәсьәләне начальниклар бик аңлап бетерми, шулай бит? Чөнки производство бар, эшләргә кирәк. Син эшләмәсәң, анда эш туктап тора. Шуңа күрә менә җәмәгать алга таба, бәлки быел булмаса алып, киләсе елга уйлаштыргалагыз. Үзегезгә Рамазан ае буена нәрсә ял алырга. Мәсәлән, мөселман илләрендә мөселман дөньясы шулай ял итә. Монда менә көндез йөрисең анда. Берсе дә эшләми теге. Эшлиләр анда, мәсәлән, кибетләр генә кирәк икән, әле алары да күпчелеге, мәсәлән, кич белән генә ураза, ягъни авыз ачу алдыннан гына бер сәгать, ике сәгать алдан ачыла. Шуңа күрә бөтен кеше нәрсә эшли? Ураза тота. Шуңа күрә шундый ният булырга тиеш, алдан ук аңа нәрсә эшләргә кирәк? Әзерләнергә кирәк. Менә хәерлерәк булыр, әлбәттә, эшсез, нисез Менә шулай отпуск алып, ял алып, менә Рамазан аен каршы алырга һәм иншалла үткәрергә кирәк булыр, яме? Менә шундый мөхтәрәм җәмәгать мөһим әйберләрне без сезгә әйтергә теләдек. Шуңа күрә менә ул килә мөмкинчелек, әзер булыйк, каршы алыйк аны, шулай бит? Бизик, әйткәнемчә, Коръән белән, бизик Рамазан аен тәравих намазлары белән, һәр төнге намазда тәравих намазы укылачак. Менә кемдер белә аны, күпчелек кеше да белә, кайбер кешеләр белми. Шуңа күрә ураза аенда җәмәгать килегез тәравих намазларына. Чаллының әйтик инде һәр мәчетендә тәравих намазлары укыла. Әйе, ул Рамазан аенда гына укыла, ул шундый сөннәт намаз. Шуңа күрә шушы намазларга да рәхим итегез, яме. Төнге намазны укыганнан соң 20 рәкәгать укыла торган намаз ул. Шуңа күрә үзегезгә максат итеп куегыз, яме. Шулай ук теге план планга куегыз, языгыз тәравих намазына, намазларына йөрергә дип җәмәгать, яме. Аннан соң ул планга килгәндә тагы Рамазан аенда без беләбез, зәкят бирү хәерлерәк, шулай бит, чөнки алдан әйттем бит, күпме Аллаһ Раббыбыз ул фарызны әйләндерә, күбәйтә, шулай бит. Шуңа күрә зәкят, кем зәкят бирә инде, кемнең, кемнең нисабы бар, зәкят бирергә дип язып куегыз үзегезгә. Яки һәр көнне садака бирергә дип ниятләп куегыз. Мәсәлән, һәр көнне сез кемнең җаена карап, мәсәлән, 100 сум булса да, Мохтаҗ кешеләргә монда, мәчеткә монда, менә уразаның һәр көнендә йөзәр сум монда кемнең җаена күрә садака бирегез. Шул планга куегыз, төзегез аны, мәсәлән, әйме? Һәм башка гыйбадәтләр кылырга була. Шуңа күрә план кайтып җәмәгать бөтенебез дә төзик, яме, иншалла, менә шундый изге нияттә булыйк. Ул вакытта Аллаһ Раббыбыз иншалла кабул итәр кылган гамәлләребезне, безне яратыр, безне безгә хәерле Җәннәт ишекләрен иншаллаһ ачыр җәмәгать. Чөнки без болай да җәмәгать бу дөньяда яшәгәндә, күбрәк бит инде болай да үзебезне генә кайгыртабыз, шулай бит. Дөнья мәшәкате белән йөрибез. Ә менә бу ай, менә үзебезне тулысынча Аллаһка багышлау ае, шуңа күрә күрсәтергә кирәк, тырышырга кирәк. Максимально тырышып калырга кирәк җәмәгать, яме? Яме? Менә по максимуму эшләргә кирәк. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سميع الدعاء الحمد لله الحمد لله الحمد لله العزيز الغفار الكريم الستار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أقيموا الصلاة.